Бибикамал Шугаев кызы Гаитбаевага 92 яшь. Бүйүк Ватан һугышы елдарын тыл ветераны гомер юлындагы иң кара көндәр дип хәтерләй. Ул мәлдә 14 яшьлек үсмер башка тистердәре менән урман кыркауга китергә тиеш була. Әмма улдарына кара кагыз алган атаһы кызын янында калдыруды һорай һәм уның һүҙен йыкмайҙар. Бибикамалга 2 яшь өстәп Күлйортау шахтаһына эшкә рөхсәт бирелә. Neydi Salihovan'ı min alam tey. Şu an tek bir tey git min alda tura min alırga değişmen. Şu an tek bayağı ne yardım şeydi bende. Sürüp düşürken benim kayıklar ultırıp tek ultıra yılap mı elden işte öğülüp biter tek zavuş başlığına görünüp tütün temek tütünü kaplap ultıra şuna. 45-нче елдың 9 майын Бибикамал Шугаев кызы күлеп хәтерләй. Бұл көндө ул шахтага сменага юлланган була. Барып төшүп, bir-iki насилкеге мен ташып апарып аударгайнам. Уже Баймактын заводы кыскырта баштадылар. Шунан Хәҗәр апай мына едип кенә келе икән. Әйдә сыгып төштүләйек монда үлгән. İkimiz nagırıptan yugurıp baskısqa vardı Hacər apay bilen. Hacər apay da həkimdin ne? Bilem. Şəhvətində. Şundan barğaynıq oja Mirza deşətlib tösüp bile. Ay qızlar, oğuş bahaldı kıyav qal hayran ne hedi gatib. Һугыштан һуң Бибикамал Шугаев кызы төрле эштәрдә хезмәт итә. Ире Әсхәт Шакир улы менән корган тату гаиләле 5 бала үстереп, матур тәрбия бирәләр. Бүген уларның һәр кайһыһы әсәнең горурлыгы. Бигрәк тә Бөртүк улы билдәле язучы Наил Гаитбайдың алыс араларда якын итеп шәхсән кайтып котлауына һөенә ул. Байрам табыны ысынлап та куанычлы вакыйга. Бүйүк еңеүдең, тыныс көндәрдең кадерен белгән тыл ветераны Бибикамал Шугаев кызы Гаитбаева ошо көндәрдә юбилей медалы менән бүләкләнде. Гөлсәрия Билева, Радмир Исанголов, Роман Корнев, яңлыктар хезмәте.